Eydi подружка, давай. Кеттік. Сен қоя бізді алып барасың, Нешеуінде қонақ бит шоуға түсірге барабыз. Бүтін йылдызлар да шонда йөриләр. Нәрсә біз алардан ким менә өйдә кеттік? О, диванечка, подружка. Неше хәлләрегез сезнең? Хәлләр әйбәт яхшы, қонақ бит шоуға барабыз бит әле. Бір яңа әйбер шыққан бит, хәзер гастрольләргә теге машиналардан җирмиләр икән. Хәзер телепортация дигән әйбер уйлап чыгарганнар. Нәрсә? Телепортация. Менә бер җирдән икенче җиргә шалт күчәләр менә шулай. Ничек була ул? Ну, менә чык була менә. Әйдә күрсәтәм ничек була. Менә қонақ бит шоуга. Аның өчен 1-2 эш дип әйтәм дә мин мен сикерергә Син кирәк. әйтәсеңме, без дә әйтәбез. Мин әйтәм, сез сикерәсәң 1-2 килә. Хәзерме кызлар? Әйдә. 1-2 3. Шушымы инде қонақ бит шоу? Эшләмәде бит бу синең бу нәрсә телепорт. Біраз ғана ошибочка келіп шықты айтағында ғой. 1-2 3. Нихаят келіп жетті. Бит студияда. Әйе. Кунак бит шоуда. Тәүлекнең хәерле сәгатендә исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда Кунак бит шоу. Һәм бүген безнең тапшыруыбызда кунакта танылган телерадио алып баручы, җырчы, шоумен Булат Бәйрәмов һәм аның гүзәл, шибәр, сылу, хәләл җифте җырчы Ләйсән Гыймаева. Алкышлыйк әле сезне, кадерле кунакларыбыз. Хәзер әйдәгез, сәхнәгә киттек. Киттек. Бүләк иткән, без бергә булырга тиеш күптән. Һәрбер таңның синсез атуына мин риза булмамын инде бүтән. Синсез минем таңнар караңгы төн. Мин ышандым, мин яндым, мин көттем. Хыялымда йөрткән назлы ярым. Минем язмышым, минем бәхетем. Язның бары, син, мин, мәхәббәт сыры. Бергә узар юлыбыз, икәү бәхетле булырбыз. Син, мин, язның бары, син, мин, мәхәббәт сыры. Бергә узар юлыбыз, икәү бәхетле булырбыз. Иркәм йылдызлар сөрләшә, миннән хәтта алар да көнләшә. Чәчәк аткан гөлдәй син кадерлем, мәхәббәт сиңа шундый килешә. Хәкиятләр чынга аша икән, син югалта күрмә мине иркәм. Бар җиһанның назы йөрәгемдә, аны бары сиңа бүләк итәм. Язның бары, син, мин, мәхәббәт сыры. Бергә узар юлыбыз, икәү бәхетле булырбыз. Син, мин, язның бары, син, мин, мәхәббәт сыры. Бергә узар юлыбыз, икәү бәхетле булырбыз. Мәхәббәт сыры. Бергә узар юлыбыз, икәү бәхетле булырбыз. Син, мин, язның бары, син, мин, мәхәббәт сыры. Бергә узар
узар юлыбыз, икәү бәхетле булырбыз. Бергә узар юлыбыз, икәү бәхетле булырбыз. Икәү бәхетле булырбыз. Булат Лейсан әлегенә искиткеч матур җырыгызны сәхнәдән тыңлап уздык. Инде хәзер төп әңгәмәбезгә дә күчсәк була. Мин монда сезгә чәй, каһвәләр әзерләп куйдым. Компот? Компот әбәт вакытында булыр. Райдерда компот та бар иде. Анысы соңрак әйме. Чәй, каһвәләрне әзерләгәндә мин беләсезме нәрсәне искә төшердем? Иң беренче тапшыруга әзерләнгән мәлне. Әле тестовый форматта гына без аны төшерергә уйладык та. Чәй, каһвә кирәк иде. Һәм мин тиз генә йөгереп якындагы каһвәханәгә дип әйтегәндә кирәк булды. Дисез каһвәханә. Кафе инде. Кафе булсын яра. Чәй, кофе алырга дип кергән булдым. Һәм анда бит иң беренче мин сезне очраттым. Сез күрдегез инде Булат белән сөйләшеп алдык. Син шатыр чабып кергәне. Әйе. Чәчләрем булай. Шешләрің былай да қоя дұрышыға айдың. Әйе, менә шушы тапшыруны төшерергә ашыга идем. Бүген дә сезгә дә ашыгып килдем. Шуңа күрә сезгә дә чәй, кофе тәкъдим итәм. Димәк, Булат, чәй, телевидение, шәхси телеканал, кофе, йорт. Алып таулары буенда, Каннада, шәхси. Бу кайсын сайлыйсың? Басым минме? Башта әйе Бу біздің Булатка. Шәхси телеканал? Чәй, шәхси телеканал белән чәй. Рәхмәт, мен сиңадыр бит инде. Юк. Ләйсәнгә мин аерым тәкъдим итәм. Шулай менә. Аны син миңа калдыр. Сезгә кирәкмәсә миңа Миңа комачаулап табы. йорт. Алисәләп, ішіне бір нәрсе добавкалар салуға. Менә беренче сорауны Бұлаттан Бераз- башлайын. социальрак тормыштан башлыйсы килә иде. Икегез дә җавап бирсәгез була. Менә бүгенге социаль тормыш бит инде ул информация белән безнең тулган, әйме материаль фастфуд белән тулы. Үзенә күрә ничектер кырысрак та, чөнки кешеләр төрле хәзерге заманда бөтенесе дә сине, "Эй, молодец, матурым" дип кенә тормыйлар. Кайсы Башыңнан тәнкыйть тә язалар, әйе, башыңнан насыйпап тормыйлар. Сез барыбер шушы тормышта үзегезнең чын йөзегезне саклап калып, балансыгызны булдырып, әйме, менә шу социаль балансында булдырып, сәхнәдә дә сез матур пар булып чыгыш ясыйсыз, матур җырларда җырлыйсыз, һәм коллегаларыгыз белән дә конфликтка кирмисез. Гаиләдә дә сез идеаль ир белән хатын чын тормышны күрсәтә торган, менә дигән 3 кыз үстереп киләсез, субханалла. Сезнең барысы да Тагын әйбәт. әйтәле, тагын бер тапкыр идеаль гаилә дип. Көлигәр. Әйе. Барысы да әйбәт. Менә шушы балансны сез ничек саклыйсыз? Ничек шушы баланска сез ирештегез? Ничек инде менә кышкырышасы килгәндә, талашасы килгәндә менә шушы эчәбез. Юк, менә бу гармонияны саклау, бу гармонияны булдыру. Менә шунда гармония булмаса, сез бит шоу-бизнеста да, иҗатта да, шәхси тормышта да шунда уңышларга ирешә алмас идегез кебек миңа калса. Ну, миңа калса үзеннән үзе килеп чыгадыр инде, ул барыбер тормыш итә. Ниндидер бер акыл керә, тәҗрибә туплыйсың, шулай бит. Инде син монда берничә сорауны, берничә тезисны билгеләп үттең, берничә өлкән әдәбият дигәндә, әйме? Яра, гаиләдән башлыйгын димме? Гаиләдә әлбәттә өйләнгән генә вакытта ул һәр гаиләнеке кебек, һәр яшь парныкы кебек буладыр. Һәркем үз ягына арканны тарта, одеялны тарта, кем икәнен күрсәтергә теләп, үзенең кагыйдәләрен урнаштырырга теләп, буладыр ул вакытта тавыш күтәрүләрдә, савыт саба шалтырауларда күбрәк буладыр дип уйлыйм анда. Беренче 5 елда монда бәлкем күбрәк. Тора бара, җайлашасың, иелешәсең. Һәркемдәге кебек. Әйе, һәркемдә кебек, әлбәттә инде бер-береңнең үзен тотышын өйрәнәсең. Так, моннан соң булай булачак, моннан соң булай, анда инде нәтиҗәләр ясый башлыйсың. Шуңа күрә инде беренче еллардагы ясаган хаталарны икенче 5 елда ясамаска тырышасың инде. Соңыннан тагын әле монда балалар да өстәлә бит. Аннан соң теге тәрбияләшеп, бергә чумып тәрбияләү процессына да, гаилә процессына инде бер-береңә юл куя башлыйсың дип әйтик. Күбрәк. Һәр хәлдә мин шулай күрәм. Димәк, сернең берсе юл куя белү, әйме, шушы балансны саклауда. Ничек тә тырышып та булса, менә дәшмичә калырга кирәк инде. Тышны кысып булса да. Шуның өчен чәй эчәргә кирәк. Берен кычкыра таратыңда син чәй эчәсең. Яхшы, Ләйсән син. Менә Булат җавап бирде бит инде, буладыр инде түгел, булды ул безнең, әйме? Тегесе дә булды, мондый хәлләр дә булды. Ишекне шапылдатып чыгып киткән чаклар да булды, тынычланып урамда бераз 1-2 сәгатькә йөреп керүләр дә булды, әйме? Без бит инде шынап та теге беренче, икенче ел гына яшәбез, безнең тормыш корганга, гаилә корганга быел ала берсә 18 ел була. Субханалла. Бер хатын белән бит ул 18 ел. Син күз алдына китер. 18 ел була ала берсә инде. Шуңа күрә
Бу чынлап та тәҗрибә белән дә килә инде. Бер-береңә юл кую, бер-береңә хөрмәт итү. Кайбер чакта авызыңны ябырга кирәк, кайбер чакта әйтә сүзеңне әйтә белергә кирәк инде менә шул. Бер-береңне аңлау иң беренче. Димәк, сездә бу баланс бар. Сез менә яшермисез, әйме? Талашканны да әйткәләшкәндә була бит шундый гаиләләр. Бездә барысы да әйбәт, бездә Юк, инде ышанмай инде шуларга бигрәк. Сөйлиләр бит килеп. Син дә сөйлә, нишләп сөйләмисең син? Сөйләргә кем кымачалык итән сөйләп була бит инде ул. Юк, миндә сезнең кебек. Шуңа без менә башкалар карыйлар да ул артистларга, бигрәк тә артист тормышына инде менә. Ой, алар шундый идеальный, менә бит телевизордан шуй дип әйтәләр ди. Ышанмагыз, кайсы камерага карап әйтергә. Юк, андыйлар. Идеаль гаиләләр юк, шуңа күрә бер-берсеннән идеал ясарга тырышу кирәк тә түгел. Ничек бар менә синең икенче ярым диме, синең ярым ничек бар? Шулай кабул итәргә кирәк. Һәм менә бу дәшми калу дигәннән күп очракта хатын-кызлар бит инде, алар бит инде бөтенләй икенче планета бит инде ул. Ирләр белән чагыштырганда шулай бит. Менә белсен әле нәрсә уйлаганын, нәрсә үпкәләп. Кара, белми дә бит ул нәрсә уйлаганын. Конечно, белми, ничек мин үземнең кайбер чакта нәрсә уйлаганны белми, аңлап бетер булмый. Шуңа күрә әйтәсе сүзеңне хатын-кызларга әйтәм, менә бирәк яшьбарларга әйтергә кирәк. Ләкин кычкырып, истерика белән түгел, нормаль менә карале, мин шулай уйлыйм, менә син төшенмисең, менә шулай булса яхшырак булыр иде бит ул дип. Безнең иратларны яхшылык белән җиңеп була күбрәк. Теге кычкырыш талаш белән түгел, менә шуңа күрә гел уйлап кына үз эшеңә бикләнеп җиргә түгел. Ирем төшенсен, менә белсен нәрсә уйлаган дип кирәк түгел. Әйтергә кирәк. Нормально. Ничек бар шулай итеп әйтергә, теге квантовый физиканы Кытай телендәге кебек күрсәтү түгел. Менә әллеге сүзләр өйрәнгәнсен сөйлисең. Сәхнәдә артист тормышында ул бит ниндидер бер агрессив мөхиттә эшләргә, хезмәт куярга мәҗбүр. Анда сез ничек менә шу балансын саклыйсыз? Мин менә карап чыктым, әйме матбугат чараларына да 2000 елдан алып бүгенге көнгә кадәр, юк, сез беркем белән дә конфликтка кермәгәнсез. Бу начармы, яхшымы, интегеме белмим. Бәлкем ул популярлык өчен бик яхшы түгелдер. Татар тормышында, татар дөньясында бу бик әйбәт. Бик әйбәт, Сез димәк, сез тәртипле, тәрбияле җырчылар. Менә ул яктан Ләйсән бик молодец инде. Тәрбиядән килә бит инде ул. Без ничектер теге балачактан шундый тәрбия алып үскән бит инде без. Шын татар гаиләсендә тәрбияләнгән, шын авыл тормышы күреп үскән. Укытучылар гаиләсендә. Укытучылар бу чынлап та зур роль уйный. Шундый әдәпле, тыйнак булырга кирәк. Бәлки ул кайбер менә безнең профессиядә бәлки ул бик кирәге дә юктыр инде ул. Уңай роль уйнамыйдыр ул. Тыйнаклык. Шуңа күрә мин уйлыйм, күбрәк шуннан киләдер. Бөтен кеше үзен иркен тота. Тегесендә язалар, монсында язалар, бөтен кеше эксперт, бөтен кеше белгеч дигәндәй. Менә сезнең турында бүгенге көнгә кадәр язылган, әйтелгән иң җүнсез, иң мәгънәсез нинди сүзләр булды? Җырлый белми. Кызы үзеннән күпкә яхшырак җырлый. Менә бу инде бик стандартный инде менә Ләйсәнгә зыра. Әгәр Тансыл белән җырласалар, менә шулай иттереп, Ләйсән белән җыраны Ләйсән генә ишетелә, Булат бөтенләй ишетелмәй. Һәр хәлдә безнең теге әле муз училище белеме булса да, шулай ук аннан соң Пет институтының музыка факультеты белем булса да, хорда да бергә җырлап, менә шул музыкаль белем белән булганга. Аңа халык ул бөтенләй кызык түгел ул әйберен синең. Ул менә үзенекен яза. Кеше бит ничек итә? Үзе ничек теле шулай кабул итә. Менә дөньяда шулай күрә. Менә шундыйны нинди кешеләр һәм нинди ният белән һәм нәрсәгә язалар? Менә безнең бит инде шул теге Дивания Критиковның образлары да нәкъ менә шулардан чыгып дөньяга барлыкка килде дип әйтим соң инде. Ул ничектер үзенең күңелендә булган ниндидер комплексларын, ачуларын шунда чыгып, ул әзрәк бушанып, аңа рәхәт буладыр. Менә агу шәшә дә алар җиңеләя. Ул менә шын тормышта йөзеңә карап әйтә алмый. Шуңа күрә әйтеп, нитеп үз-үзләрен ничектер нашлы батыр хис итә башлар. Үзләре алдында, үзләре алдында үзләрен күтәрәләр. Азым менә мин аңа шулай дип әйттем, күрәсең мин инде крутой. Тизенә бәреп әйттем, мин әйттем, туны яздым. Әйтүне әйтә алмаячаклар инде алар. Сезнең инде шундый критик сүзләргә иммунитет барлыкка килгән. Инде күптән. Браня диләрме әле? Браня. Менә бу Дивания Критиковны, Җиләк Кычытканова образларыннан чыгып, әмма сорыйсы килә. Ничек үз-үзеңне яратырга һәм ничек үз-үзеңнән көләргә, курыкмаска, оялмаска? Бездә бит татар менталитеты ул шундый. Тәртипле бул, матур гына, менә төз утыр, елмай, кычкырып көлмә, кеше ни уйлар, кеше ни әйтер. Менә сез ничек шундый камиллеккә килдегез бүген? Үз-үзегездән көләргә курыкмыйсыз. Шундый образларда киенеп, образларда халык көлдереп. Бу образлар безнең бит инде туды шушы өйдә утырган вакытта, узган ел, пандемия вакытында барлыкка килде. Ничектер үзебезне үзебез көлдерергә тырышуым инде, әзрәк күңелне күтәрергә тырышуым инде. Шикеллеккә бирешмәс өчен инде, бирмәс өчен.
Безнең аныңча YouTube каналында бар иде үзебезнең ир-хатын блоглары бара иде инде. Ничектер булатның индер яңалык кертәсе килде. Әйдә менә шу бакчада эшлибез бит инде барыбер көне буе шунда нәрсәдер уйлап чыгарыйк әле әйдә менә. Шундый апа була әле мәйтәм син шундый образ дип. Әйе җиләк кышканым шулай туды. Ә инде Дивания критиканы ансы бик күп теге башка безнең коллегаларга да күп язалар бит инде шуларның комментарийларын укып утырып, мәйтәм буларны бит инде чыгарып була шулай образлар әйтеп күрсәтеп була. Кеше үзен таныр микән дип. Дивания критиклар дип шушылай итеп башта мин үзем генә төшердек буга инде ансынаймы. Аннарсын инде минем подружкам да барлыкка килде. Үзеннән килә аласың икән син, әйме? Димәк, инде син чынлап та ниндидер бер шундый психологик яктан зур нигә ирешкәнсең булып чыга. Сиңа куркыныч түгел башкаларның синнән көлүе. Менә син үскән менә мораль яктан үскән була, аңлата дип әйтик инде. Шуңа күрә иң беренче чиратта мин ул миңа гына кагылмый, лесен генә калмый, күп кешегә әйтәбез. Без моның өстендә эшлибез бит. Улай үзеннән көлә белергә кирәк. Һәм әгәр дә кешегә син мәсәлән, кеше алдында син үзеннән үзең көләсең икән, мәсәлән, инде компания, җегетләр утыра. Була ди бер кеше, гел аннан гел мыскыл итәр, аннан гел көләләр дә бу үзенә йомылан итә, ә кеше киресенчә моның йомылганын күреп, тагы да катырак көлә башлар. Әйе, көннәрдән бер көнне бу килә дә, моннан көлгәндә, әйе дип үзенә тагын дип көлә башлый, мин шундый. Тегеләр югалып кара әле. Кара бу үзенә үзе көлә, бу безнең әйтү моңа тими бит хәзер, димәк. Бу үзе дә шулай дип уйный безнең ниләр буенча, кагыйдә буенча. Все, ул кеше аннан соң моңа бәйләми башлар битен. Ишке рамплардан чыгып. Бу кеше инде күтәрелә, ачылып китә шулай. Димәк, сез дә үстегез шушы мораль яктан дип әйтик инде. Субханалла, яхшы. Аудио Казан тавыш яздыру студиясы. Күзім юмғаш искә төшә балақ шақ кеше. Яңағына миштән чыккан икмәкләр исе. Шәшләремнән сыйпаганы әни куллары күңелемә кереп калган әни җырлары. Буранласа кар идем тәрәзәләрдән. Якын нәрсә бармысың ул көткән күзләр.
Матур жырыгызны тыңлап алдык. Инде хәзер без сезне мәктәп сораулары белән дә сынарбыз. Мин Әйдәгез. сезгә 4 сорау бирәчәкмен, әйбет. Әгәр дә җиңелә калсагыз, бер сорауга гына ялгыш җавап бирсәгез, сезгә шушы рамкалардан чыгып дип әйтик, әйбет. Әйдәгез, берәр инглизчә җыр җырларга кирәк булыр. Яхшымы? Без беләбез, happy birthday to you. Андый җиңел түгел. Юк, җиңел түгел. Икебезгә җырларга кирәк. Икегезгә бергә җырларга Аны бик кирәк. булыр. җырладасым килә инглизчә. Акапельна гына менә шунда утырган килеш бер куплет кына да җитә безгә. Мин белмәсәм, Кушылырсың, Булат өйрәтеп җибәрер тиз генә. Җайлашырсыз. ой Ходаем, Яхшы? җиңгәргә кирәк безгә. Җиңсәк бер нәрсә җырламыз инде. Әйе. Миңа калса сез күп сорауларга җавапларны беләсез, шуңа күрә махсус сезнең өчен диеп бу юлы мин катлаулырак сораулар эзләргә тырыштым. Ай. Димәк, киттек, әйдәгез, башлыйбыз. Әзер? Әйдә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Беренче сорау. Когда? Татар телендә беренче сатирик роман язган Габдулла Тукайның дусты кем? Хөсәен Ямашев, Фатих Әмирхан, Камил Мытыгый, Сәгыйд Сүнчәле. Беләсезме, кайчан мин моны өйрәнгән идем? 94 елда. Балалар белән Соңгы миңа тапкыр калса татар моны телен. ел саен өйрәнәсездер. Димәк, дөрес җавап? Фатих Әмирхан булсын. Дөрес. Киттек алга таба. Китте, шунлап дөресме? Чынлап дөрес. Фатих Әмирхан бит әле безнең Тукай романында язган иде. Математика. Биссектриса ул нәрсә? Крыса ул. Крыса икәнен беләм. Менә шуннан чыгып дөрес. Яны шулай да истә калдыралар. Биссектриса это крыса, дип. которые делят углы пополам. Менә хәзер шуның сиңа татарчасын әйтергә кирәк булачак. Сайлап алырга мин 3 вариант тәкъдим итәм. Өч пишмакның түбәсеннән чыгып, каршы якның уртасын тоташтыручы кисемтә. Әстәгъфирулла. Өч пишмакның пишмагын урталай бүлүче кисемтә. Өч пишмакның түбәсеннән чыгып, каршы якка үткәрелгән перпендикуляр. Бездә эш пишмакны кисмичә генә ашыйлар. Димәк, пишмакны кисүче. биссектриса. Әйе, биссектриса, эш пишмакны урталай кисүче. Сызык, нәрсә булды? Кисемтә. Кисемтә, Димәк, өч пишмакның пишмагын урталай бүлүче кисемтә дидез. Әйе. Дөрес математикадан да дидез. Ничек тәрҗемә итеп бетердең син моны хәтле сүзләрне? Киттек алга таба. Мин монда медианы белән биеклекне дә сезгә Әйе. тәкъдим иткән идем. Ну син биссектрисаны сайлап алдың. Афәрин. Так. Киттек. Ләйсән әйдә. Мин беләм син матур. Мин Булатка ярып килдем бит. Чираттагы сорау безнең Ләйсәнгә. географиядан. О, бик ярата географияны. Данин. Фифунияны кабызабыз да географиядан шушы сорауга бишлегә дөрес иттереп җавап бирәбез. Киттек. Данияның баш каласы кайсы шәһәр? Копенгаген, Рейкьявик, Люксембург, Осло. Дания ул бит аның апасы. Туктале, Дания. мин бит бүген президентым белән килдем. Мин Президентым беләм, җавап мин бирсен әйтмим. әле. Әйдә Фифуния кебек җавап бирик. Әйдә, тагын Данияның җавап баш бер. каласы кайсы шәһәр? Копенгаген, Рейкьявик, Люксембург, Осло. Кайсы сошыйсың? Әйдә шуны ошаган принцип. Кайсы сошыйсың? Минем апаның исеме. Әйе. Бей, Дания ул бит минем апа. Әйдә Фифуния эшләпәсен рәтләп җибәрәбез дә. Дания ул нәрсә? Ул илмени? Мин анда булмадым дигән, мин ул дәрестә булмадым. Мин шуны хәтерләмим дип әйтәм. Мин шуны дип әйтәм. Ярайды, беренче вариант булсын. Копенгаген. Копенгаген. Ой, синдә интуиция, молодец. Афәрин. Мин бит сезнең ялгыш шуны Син мине көтеп бу илгә утырам. барырсың инде. Бу илгә? Яхшы. Киттек. Яхшы. Ой. Киттек алга таба. Үзенә күрәсем килә. әйе. Соңгы Булып сорау китте. бу мантыкка, логикага бәйле. Тиз-тиз генә җавап бирәбез монда, озак уйламыйбыз. Озак уйлыйсыз икән сез автоматик рәвештә җиңеләсез. Җиләк Кычытканова образында җавап бирәбез. Әйе. Киттек. Өстәлдә 100 бит кәгазь бар. Һәр 10 секунд саен 10 кәгазьне санарга була. 80 бит кәгазь санар өчен ничә секунд вакыт кирәк? Тиз генә. Бей апайым. Белмим. Каян белим мин. 80. Дөрес түгел. Аллаһка шөкер. Җырлатачакбыз сезне хәзер. 80 бит кәгазь санар өчен безгә 20 секунд вакытта җитәдер. Теге 20-20-ны сайлап алдык да 100-дән 80-не калды. Шул. Бигәйләт. Шулай иде белә. Шулай иде. Минем, Менә син җавап биргән булсаң, дөрес булырган булыр иде. минем күңелем булды. Димәк, biz инглизчә җырлыйбызмы? Җырлыйбыз инде. Әйдә. Булат, Инглизчәне Синнән- татарчага тәрҗемә итеп. тәкъдим нинди җыр җырлыйсың? Мин инглизчә бер генә җыр беләм яттан yesterday. Ләйсән. The Beatles төркеменең Paul McCartney үзе иҗат иткән
Yesterday жыры. Сен ким аны мотивын біле, сөздерін білмей. Әде сүзләрен телефоннан аңа табып бирәбез дә. Тиз-тиз генә. Would you like a cup of tea, my friend? Мен аңладыңыз мені, инглизде шундай уровеньде аның. Так, қазір сөздерін табамыз алайса? Yesterday, all my troubles seemed so far away. Now it looks as though they're here to stay. Or I believe in yesterday. Садны керек мне сразу припев. Why she had to go, I don't know, she wouldn't say. Через маны yüzün. Қойсы припев? Yesterday. Why she деп башана. Why she had to go? Had to go. I don't know, she wouldn't say. I said something wrong, now I learn. For yesterday. Бұлар меңа бұл шам керек Инглиз әлі? тілі бойынша ол спорт мастері. Инглиз тілі жырлау бойынша. Димәк біз жырлыйбыз Beatlesның Yesterday жырын. Әйе, сен тігі бұрмалар білен жырлап жіберін, е ма? Едем сен қошыламыз деме. Eyde. Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. I believe in yesterday. Ха, қошымта. Why she had to go? I don't know. She wouldn't say. Алай түгімле. Why she had to go? I don't know. She wouldn't say. Тоқта, қоя сей. Қабаттана битамда. I said something wrong. Now I long Татарша for бітірген. Слушай, сені жырған. Тұқтыға екен. Яра, нормально. Игеннен ара кетмейо. Ярается шындалайсың. Молодец. Бірінші тапқыр әйе, өзгі бірінден есен кемай инглишше жыр башқарды. Көзіме яшьләр килде. Игрек мұңла жүрбейді. Жылый. Субханалла, әйбәт булды, яхшы. Әлеге биремне йырып чыктык, үтәдек. Не? Галочкасын қойдық, әйе, яхшы. Киттік алға таба. Менә субханалла, шушы жырны жырлаганда да сездә менә шундый романтика бер килеп тора инде, әйме? Менә бу Біз романтик бар дейді. романтика сезнең, гомумән романтикага сезнең тормышта вакыт каламы? Яисә ул менә сәхнәдә генәме? Алдырыға тырышабыз бит инде. Баларны йоклаткач кино карарга чыгып китәбез, шыбырткына. Әгәр дә әби килсә, әбиләр килсә, балаларны калдырып. Бар бездә кунасың бит инде әби без. Тагын киноға шығып кетеміз. Бірақ кафеде отырып, хит шунда кофе булса да ішіп қайтабыз. Иде де кофе бар инде, ну тегендә отырган кофе башка инде. Романтикага орын калдырасыз. Тырышабыз әйе. Булат иртүк торып анда иртәнге ашлар әзерлейме, йомырка тәбәсе пешерәме? Пешерә 8 мартта быел бигрәк каты тырышты. Табабыз да. Кичтән. Югыл үзе былай тәмләп пешерә бит инде ул. Пешерсә. Әлбәттә инде пешерү тапшыру ничә елдан артык баргач. Ну беләсеңме, бик озак әзерләнде ул көнне. Иртән инде ул 6-да торып кофелар ясарга тиеш иде. Кичтән букетларын алып кайткан иде, шулай бит яшереп куйган иде. Чынлап. Чынлап. Молодец. Уланы бүләкләрен бирде, кызларыбызга шундый кыймаклар, печеньелар пешерә торган табалар алып кайтып бирде. Димәк, тормышта романтикага урын калдырып, Булат, син кайчагында үз истеңә дә шушы йөкне алып, туктале, тормышы кызыгысып торып торсын, бүген безнең көн диеп, Ләйсәннең күңелен күрәсең. Әйе. Бесен дә иртән торып, сәгать 6-та торып мунча яктым. Шамады. Дәшә иртә яктысың син аңа дей. Мин уйлаганым, ой, кадерлем, рәхмәт, иртә заман мунча яккансың дип. Бары ярап булмый, хатын кызга. Халайда эш карап, хатынга булмый ярап кайбер чакта. Менә тормышның һәр этабында кеше шушы этабына туры килгәнчә фикер йөртәндә, әйме? Теге яшьлек чакта бер төрлерәк уйлыйсың, улыгая башлагач икенче төрлерәк уйлыйсың. Сез менә шушы уй фикерләрегезгә тугры каласызмы? Яисә барыбер сезнең фикерләү рәвешен тормыш 180 градуска үзгәртеп, сезнең принципларыгызны шәлпәрәмә китереп, гомумән башка төрле уйларга, башка төрле эшләргә сезнең мәҗбүр булган очракларыгыз бармы? Әлбәттә инде, алай итеп теге кеше көлдереп маймыланып йөрүмен дип уйламаган идем бит инде теге. Все-таки маймылланып. Әле заманасында шундый кешеләрне күргәч, нишли инде булар, ни кылана инде булар дип Юк, уйлагансың. мин гомумән юмор яратам. Ничектер үзем шул рольгә керемен дип
бер кашан да күз алдына китермәгән идем. Асы Менә 100%. тормыш булгач төрле хәлләр була, син шулай уйлыйсың, тормыш булай китереп куя. Яраклашасың. Яраклашасың. Демәк, сез Яраклашасың, ниндидер яисә үзгәрәсең инде. үзгәрәсең. Тормышка карап, ну була әлбәттә син мәсәлән кешеләр турында бер төрле уйлап җиргән, мәсәлән кайдыр кемгәдер үпкәләп, андаймы иштән генә булса да нитеп ачу тотып, тормыш бара-бара уйлыйсың, нигә, ни өчен, нигә кешене кайбер кешеләр үзгәртергә тырышасың. Аннан соң син нәрсәгә кешене үзгәртергә тырышырга, бары тик үзеңнең мөнәсәбәтеңне генә үзгәртергә кирәк ул кешегә карата. Шундый рәхәт булып китә. Яңасын нишләп мин моны яшьтәнрәк белмәгәнмен икән дип тора бара, менә тәҗрибә арта бит инде. Яисә әйтәм бит, менә шул кеше белән аралашырга тырышып, ничектер дуслашырга тырышып йөргән кешеләр, мәсәлән, кирәкме соң инде ул миңа, алай, нәрсәгә миңа кирәк булды икән инде ул дип. Менә шул иттереп хоп, тормыш принциплары да үзгәрә, инде синең мөнәсәбәтең дә үзгәрә, менә күп әйберләргә, күп нәрсәләргә карата. Демәк, сез ниндидер фундаменталь, шундый тик кенә тора торган бер фикердә түгел, шундый яраклашып, нитә торган. Юк, әлбәттә, яраклашу бу теге мәсьәлә мәгънәдә түгел, яраклашу, бит нәрсәгә яраклашу. Әлбәттә, менә тормыш чагында һәм без күбрәк соңгы вакытта дип әйтгәндә психология яктан китаплар укыйбыз, тыңлыйбыз аудио хәзеренә бик рәхәт. Әлбәттә, кеше 90-га яшәсә дә 85-га яшәсә бары үзендә эшләргә тиеш. Әлбәттә, менә Яхшы якка үзгәрергә тиеш. Яшь барган саен ничектер тәҗрибә күбрәк һәм акыл да күбрәк булырга тиеш дип уйлыйбыз. Менә бит әле бүгенге көндә бу 21 гасырның тенденциясе да ул гел син көн саен үз өстеңдә эшләргә тиешсең. Укырга, бер төрле белгечлегең булса да, син анда тагын әле 5 төрле белгечлекне үзлектән үзләштерергә тиешсең кебек ничектер кабул ителә. Чөнки замана шуңа таба бара. Фигураны матур иттереп тонуста тотыр өчен, мускулларны матур тотыр өчен без фитнес белән шөгыльләнәбез, бит. Менә тавышны тонуста тотар өчен, тагы да матурлатыр өчен сез өстәмә вокал дәресләре аласызмы? Вокал белән өстәмә шөгыльләнәсезме бүгенге көндә? Юк, алда әйтүем түгел, вокал белән шөгыльләнмибез, ләкин җыр яздыр алдыннан, яисә инде анда каяда булса чыгыш ясар алдыннан, әлбәттә инде репетициялар ясыйбыз. Распевкалар. Үземнең күңелемдә шундый уй бар. Минем бит актерлык белемем юк. Ничектер менә шушы яктан үсәсе килә минем мәсәлән. Актерлык дәресләре алып. Менә ансы безнең икебездә бар, сәхнә, сәхнәдә сөйләм теле дип әйтәләрме? Сәхнә теле буенча, сәхнәдә үзен тоту буенча, менә шундый дәресләр алсак безгә. Менә шушы турыда уйланабыз инде, менә киләчәктә тормышка ашырырга иде. Алла берсә. Булат, менә бер ара син тормыш проблемаларын сарказмлап җырлый башлаган идең. Тик ул синең проект нишләптер дәвамлы булмады, бераз чыгып алды да бетте ул. Нилектән? Синең үзеңнең теләк булмадымы, яисә халык шундый теге уйланырга җирлек булган әйберне кабул итми, аңа хихи ха-ха гына кирәкме? Ну, монда бар берничә төрле фактор, теге халыкны гына гаепләп куясы килмәй. Беренчедән, авторлар кирәк, һаман үзеңә генә уйлау бик авыр һәм күп вакытны ала. Мәсәлән, ул Слепаковка да, ул мин беләм, үз язмый. Күбесен дип әйтик, аңа язып бирүчесе бар. Әлбәттә, команда эшләре. Анда зур команда эшләре. Менә андый команда юк. Команда булдырырга кирәк. Әйдә, булдырам дип тырышасың, моңа язасың, монысын вакыты, һәр кешенең үз тормышы. Бездә бит аңа гына тулайым багышланган теге командалар, авторлар ни юк бездә, командасы юк. Әйдә, менә шул образыңда берәр җыр безгә дә, бер куплет белән генә. Минем гитарам юк. Бездә бар. Без Кая? Эшлибез соң ул гитарагыз. Эшли, әлбәттә, Проектумы бездә бар тик эшли торган, җырлый торган инструментлар гына. Әйдә, чынлап та. Бер кысканы гына менә. Кысканы гына. Менә шушы образда. Бик күрәсе килә сиңа. Кысканы гына. Яхшы, әйдә. Әйдә. Хәзер мин бу гитараны тапшыру башында кебек телепортировать итәм, яңа. Шол, монда булачак, яме. 1, 2. Шот. Бейбәт. Әйдә. Җырларга менә. Җырларга. Мин бит әзерләнеп килмәдем. Әйдә, хәтта. Бүтән җырларына хәзер шундый җавап. Бездә шундый экспромтым тапшыру. Әзерләнеп килмәдем. Кыска җырлый, яме. Менә күпчелек бездә халык үзенә ничек кирәк шулай аңлый. Син әйткән сүзләрен дә менә шул турыда булачак, яме. Менә карап син ничек аңлаганын хәзер. Синең йөзеңә карап, реакцияңа карап, яме. Нәрсә аңлан дип сорам мин сән, яме. Гомер үтә. Нигә үтә? Гомер үткәч, иратларының рәте бетә. Менә тагы менә телевизион тамашачылар да бит дөрес аңламыйлар, яме. Башта нәрсә бетә? Биере бетә, бавыры бетә, аннан соң йөрәге бетә ди менә шулай җәме. Шуңа күрә саклагыз ирләрегезне, яме. Нәрсә дип әйтәсе килгән бу җыр белән.
Ярыймы шулай гына? Ярый. Бу кыска жыр дип аталды менә. Яхшы. Ярар бит. Шуның өчен. Бу репетиция булды безнең сәхнәгә чыгарылды. Әйдәгез. Хәзер әйдәгез сәхнәгә. Машина йөртә белмиде, гелеминне гаеп белсәң, гранаталы маймыл диеп, күз ашарга бирмисең. Ая бара, нишлисә? Соң бәгърем үзең аңла, әйтмичә булмыйласың, сулга поворотник кушып, уң якка борыласың. Яратмыйсың, Яратам, яратмыйсың, яратам, телисеңме сине һәр көн, үбеп кенә уятам. Эх, жаным таш бит синең, кызгана да белмисең, миңа авыр булган чакта хәлләремә кермисең. Айратым начар үлә. бармагың киселгәннән, үлеп китәрсең микән? Бала табып кара әле, нишләп бетерсең икән? Яратмыйсың, Яратам, яратмыйсың, яратам, бары синең өчен генә маникюрлар ясатам. яратмыйсың, Яратам, яратмыйсың, яратам, телисеңме сиңа көндә бәлеш кенә ашатам. Hay kızlar yaratасың, берсен дә уздырмыйсың, бырыла карап нише, муйныңна сындырмыйсың. Оларга карыйм да мин, үз-үземә шаккатам, берсенә дә изем китми, сине генә яратам. Яратмыйсың, Яратам, яратмыйсың, яратам, сине уйлап кояш бата, сине уйлап ататам. Яратмыйсың, яратмыйсың, яратам, яратмыйсың, яратмыйсың, яратам. мин яратам. Кирәк булса сиңа көндә мәхәббәтем аңлатам. Кирәк булса сиңа көндә мәхәббәтем аңлатам. Яратам, яратам, яратам. Üzülgən çəşəkinin mansු киләчәген, юк кирәкме иркәм сөйләвен. Сине генә, бары сине генә, офыклардан эзли күзләрем. Сине генә, бары сине генә, офыклардан эзли күзләрем. Төшләремдә бүген сине күрдем, таңымда кабат эзләдем. Синсез тормыш кояшсыз күк сыман, онытылмый иркәм сүзләрең. Синсез тормыш кояшсыз күк сыман, онытылмый иркәм сүзләрең.
түгел миңа башка берәү, син дип тибә ярсып йөрәгем. Минем җаным син дип кенә сулый, мин бар назым сиңа бирәммен. Минем җаным син дип кенә сулый, мин бар назым сиңа бирәммен. Төшләремдә бүген сине күрдем, таңымда кабат эзләдем. Синсез тормыш кояшсыз күк сыман, онытылмый иркем сүзләрең. Синсез тормыш кояшсыз күк сыман, онытылмый иркем сүзләрең. Бармы бер көн сине уйламаган, сине генә һәр чак көтәммен. Мин яратам сине ишетәсеңме, шулай дип тибә йөрәгем. Мин яратам сине ишетәсеңме, шулай дип тибә йөрәгем. Төшләремдә бүген сине күрдем, таңымда кабат эзләдем. Синсез тормыш кояшсыз күк сыман, онытылмый иркем сүзләрең. Төшләремдә бүген сине күрдем, таңымда кабат эзләдем. Синсез тормыш кояшсыз күк сыман, онытылмый иркем сүзләрең. Синсез тормыш кояшсыз күк сыман, онытылмый иркем сүзләрең. Онытылмый иркем сүзләрең. Хәзер без сезнең белән бер уенга тукталып алырбыз. Сезнең бер-берегезне ничек, ни рәвешле яхшы белүегезне тикшерербез. Ого. Менә шундый планшетлар сезгә бирәмәйме? Ләйсән монсы сиңа. Минем моны күргәнем бар. Булат монсы сиңа. Кырыенда янында маркеры бар. Тормышчан сораулар сезгә. Ләйсән Булатны ни рәвешле яхшы белә? Булат, син Ләйсәнне ни рәвешле яхшы беләсең? Шуны язабыз. Язасыз әйе. Бер-берегезгә күрсәтмисез нәрсә язганны. Аннан соң инде язып бетергәчтен 1-2 дия бездә барасыз һәм күрсәтәсез тикшерәбез. Хатыны белән 50 ел яшәгән ир-атты хатынын белеп бетермидер ул. Димәк, киттек беренче сорау. Булатның иң еш әйтә торган сүзе. Ой, белмим. 2-3 секунд вакыт уйланырга. Булды. Ярар, Булат күренә. Алла язып та күрсәтте, мен дә 2 хәрефле генә иде ул вообще-то. Киттек, Иш хәрефле барабыз. язмыш. Барабыз? Әйе, күрсәтәбез җавапларны. Иш. Мин аны уйладым. Иш дип яздың, әйме? Мине күбрәк бу раздражает, чем иш. Әйе, бузабыз. Ага. Чираттагы сорау. Өегездәге микродулкынлы мичнең маркасы нинди? Син беләсеңме? Мин дә белмим. Пешергән әйбер. без яратканны теге. Ул башка фирманы белмәй дисәң, шуны язачакка. Шо язлам икән ул? Булат, карамыйбыз, тукта хәзер. Белмим. Әйдә, Ләйсән язсаң, барабыз. Икене язам? Икәү мәлле бар. Икәү иде берсен бирдек. Биргәнем дә кешегә биргәнен хәтерлим. Идәгесен хәтерләмим. Соңгы арада җылытмадың да ашарга. Мен карамыйм да язуына, сен язуына карай. Короче, яздым мин монда, ну, наверное, Әйдә. өченчесидер. Бош Соня Самсон. Ужас! Аны хәтта язып, фломастер әрәметтің. Сатып алганнар бит аны. Ярамый дигән шуны язып. Ләйсән Гимаева фирмасы. Нә бу Ләйсән Гимаева яме? Күрше йортларда яшисез бәлде. Яхшы. Мин һәр вакыт әйтәм, микродулкынны мишләм бик җылтыра тырышмагыз ди. Ләйсәннең машинасына тулы бак бензин салу өчен ничә сум акча кирәк? О, мин беләм. Мин дә беләм. Может, күбрәк Шулай гына язгандыр. түгелдер, мен калсам. Может, булай дип язгандыр инде. Минем машинам юк бит. Тиришкә язырга. Точно машинасы юк җаным.
Әмин көзі машинасы қама заправляйсың. Мен сенікіне шылай салам. Көпме? Но менде шылайырақ енді. Булат, сен кімнікіне салдың соң? Дұрыс бет енді қаралы. Дұрыс, тура келді Ол енді. өзінікіне салды. Әмін ярымны кімге салдың сен? Ол ұялды лесенің машинасы жоқ деп әйтір. Яқшы, Булатның яратқан жыршысы. Қабылдейм әлі. Язабыз, көрсетмейбіз. Мен деп yazırayım da. Мен yazam. Мен yazam ay. Biz eydeleysen yazabız. Yesterday'ni jırlamışsın yazamam. Yazayım әлі мұнда. Leysen yazabız, eydege söyleybiz. Kimnin jırların yaratıp, jırlı tınlı şuna. Eydeleysen yazabız. Gitarda oynap jırlauшы kім әлі o? Мен тойдың бетіне мұнда yazып әйдейін де. Paul McCartney. Баян білдің. Бар қойтып кей. Сен ұзын жазғаш мен шулай деп ойладым, бірақ мен Шулай ма? Шундай ұзын Шуңа көрә фамилия. бір- Ардым Бірімізге қарамасқа бетінде. керек. Рәсім ясап арыды міне. Көрдің мі міне? Мен сұрадым, мені yazды ма дедім. Сен даже не подсказала мені. Өзі білсін ей. Leysen'nin öz repertuarında yaratıp jırlı тұрған jırı. Koysысы yazabız. Edet Теге istediğini. жеріне yazмай, я? Яра, yazым. Давай. Міне шулай біздің тапшыруда бір-біріңіз білен тағы да якынрақ танышып кетесіз енді. Бір екі үш. Татар шәйі, фәлсәфә. Мен яратып жырлай тұрған. Міне Сен яратып тұрған түгел. Булат есте А менде бар қалдырды. шаңлаған енді, білмеймін. Көптен жырлаған жоқ просто аның. Теге жыр деп Мен жазғаш. яратып жырлай тұрған болсам, мен оны күн сайын жырларым. Бүгінгі күнде Әйе, Лейсен мысыр şu татар шәйін, еме яратып жырлайсыз? Әйе, ол менің Яқшы. яңарақ жырларымның бірсі. Нешіктір? Кеттік, шираттағы сұрауны берем. Көңілге яқын. Күрсәтмейбіз бір-бірімізге. Зейнәпнің бірінші тіші неше айда шықты? Қайшан шықты? Булат, Бик не шықты болғай, ерте шықты болғай деп ойлаймын міне. күрсәт нинди сен яқшы әти. Бүтін нәрсені біле тұрған. 1-2-3. Көрсетіңде. Жаздым. Көрсе яздым, жазмыша. 6 айда. Ярар, мен 6 деп ойлаған ем, может, темасын қиынтырек Азырақ шықты қына. болғай, 5. Кеттік. Шираттағы сұрау. Әйдәлі. Булатның яратқан ризығы. Ой, алар көп бет енді, ну. Міне, Мен пішіре тұрған. Пішіре тұрған. Болды бір Шу, міне, пішіре тұрған мен аманын О! бал де. Уже тура келді ме? Туры келді. Манты. Наконец-то. Шулай темле пішіре алған, мен білмеймін. Не сес оядыр оланда? Жан жылымны салам. Шулай мені қадірлім. Шума шулай тәмледір енді ол сенің мантиларың. Субханалла. Кеттік. Шәріп шірейін, короче, мен шуны. Шираттағы сұрау. Лейсен қойда yolға барырға қияллана. Қиялана? Қияллана. Қиыладам ғана. Қияллана. Қиялан, ну барны еме. Мүмкіндігі болса барыр еді. Міне мұнда барайын ді. Ну, икеуаның бар, конечно. Ну, Ну, біріншісі шушысыға қиыланам. Туры келді бет қарағыз әлі сіз енді. Ақырға таба сіздің контактларыңыз. шылай мәне? Бір-бірімізді аңлай Мен бастадық. сен Дубайда yazғансың деп тұрам. Бек яқшы. Шылай мәне? Шулай. Көрсетебіз Мальдив бұрауларына барырға қияллана ебет. Бұйылны түгіл, еме? Пока. Кеттік соңғы сұрау. Кім тез ашулана? Ненше ұшуаны алай түгіл. Міне, Кім тезірек қызып кетті? қызып кетті? Конечно, енді. Міне бұл кіші. Лейсен болып шықты, еме? Лейсен, мұны танысың да ебет сен? Неге танымасқа? Бігей бет, алқышлайбыз. Ношарға да тұр бет. Нашар түгіл деп ойлай қатын. Ярар яқшы шының білен біздің ойыныбыз тамам. Ашыр Бір-біріңізні ярысығына білесіз. Шоқтығына аштығыз. Көбейберлеріні хәтті истеде қалдырдығыз. Шулай бет? Мальдива дейсің, жалайса. Қытайларда шәй ішә, индусларда шәй ішә, урыс иван шәй ішкәндә үзбәк яшел шәй ішә, башқортларда шәй ішә, булмаса қымыз ішә, татар гына қара шәйгә сөт салып тәмләп ішә. Эф итә, шашка астыннан ипләп кенә. Кем дисезме татар гына шикәрләп шәйләр ішә. Эф
şakirge şeyişe Hatın bilen şeyişe Kızlar bilen meyişe Eyde kişi bu kaderle kimleri dağın şeyişe Öf ite ite Şaşka astından iplep kına Kendi sizme tatargın Naşikarlar şeyler eşe Öf ite ite Şaşka astından iplep kına Kendi sizme tatargın Naşikarlar şeyler eşe Tatar şeyi o'zgacha o'ta vaqt sezmisha Qaytib ketib bo'laman eshakcha gavz etmisha Har narsada bor ma'no shayda da bor falsafa Uchrashuvlar nasib bo'lsin shu shayli istallarda Öf ite ite Shina yaqdan iplab qina Kendi sizme tatargın Naşikarlar şeyler eşe Öf ite ite Sana yaktan iplep kına Kendi sizme tatargın Naşikarlar şeyler eşe Kendi sizme tatargın Naşikarlar şeyler eşe Şikarlar şeyler eşe Siz nинди очракта bir-birinizni aldıy alasыз? Ну, бүләкке саралдыңдан мәселен. Туған күнге барғанда бірақ кибетке алдалап шалтыр. Yok, yok. Men alday almayım. Sen гомумән алдамыйсың. Yok. Мен алдақшы, мен бірінші апрель Рәхәтләнеп күні. теге алдын артын уйламыйча Hayır, hatlarına göre beni aldam. Men şanım. 1 апрельдә дә алдыйсың. Қара быйылны алдамадым. Unuttun. Нишеттер, әйе. Мәселер бұл дейін андан читтер алдамыша қалдым. А былай менә җитди алдаулар булганы юк. Yok. Ниндидер зур. Ул алдай bilmeydir singen etkенler. Мен алдасам менің күзіме шығар. Алдайсың бәйт. Мен алдай Биде, bilem, мен- lakin men аны алдырга куркам, çünkü ул bütün jаны, көңеле белән ышаначак. Ә менә Булат кайдыр дусларың белән бардың да дейме? Соңарып кайтасың анда. Менә шундый вакытта да алдамыйсыңмы син телефонда? Ну, хәзер юк. Андый Чөнки хәзер- чаклар ул беләсеңме, бер 10 еллык булды инде ул. Ә, Әйе, ул этап узылды инде ул. Ул Әйе. этап узылды. Йо, хәзер мен әгәр дә футбол карарга барам икән, футбол карарга барам. Рәхәтләнеп әйтәсең. Все, футбол карарга барма дип әйтә. Все, битте китте шунда. Яхшы. Инде ә менә Бармыйсың. алдамыйсыз да, әйме? Шундый ничек бар шулай яшисез? Ә менә балалар тәрбияләгәндә сезнең нинди эш принципка нигезләнәсез? Инде эш кит. Та тора сезнең бала тәрбияләү принцибы. Юк, барбыр. Менә эш мөһим әйберне әйтеп китсәгез. Менә сезнең үзегезнең тормыш тәҗрибәсеннән чыгып инде 3нче балагызны үстерәсез. Әлбәттә, үрнәк. Менә әгәр дә мин белдерим я син ансыз. Яра, мен икесен әйтермен, яра. Менә ир белән хатын мөнәсәбәте миңа калса иң яхшы модельдер инде. Бигрәк тә кыз балалар өчен дип уйлыйм мин. Әнисенең анда алар әнисен инде, балалар да шундый. Безнең мөнәсәбәтләр инде, алар киләчәктә шундый мөнәсәбәтләр эзләрләрдер дип уйлыйбыз. Инде сүзе бар шундый подсознательно дип әйтик, әйме? Менә нинди модель гаиләдә алар үсәләр, алар да киләчәктә шундый модельне булдырырга тырышырлардыр дип уйлыйбыз. Мин әйтмим бездә идеальный модель гаилә дип, ләкин без балалар алдында кычкырышмаска тырышабыз, анда нинди нәрсәдер шишмибез. Без анда башка кешеләрне, без гуманитик башка кешеләрне шәйнәмибез әйттереп, аларның укытучыларын, ниләрен анда бәлки мәктәптәге сөйләмибез, шулай икән, булай икән диме? Менә миңа калса шундый бер принцип бар. Димәк, Үз үрнәгеңдә Үрнәк илге. балаларны тәрбияләмә, үзеңне тәрбиялә ди башта. Шулай. Әйе, Әтиәни менә- күзгә. Әйе, менә икенчеләр Яхшы, икенчесе. Икенчесе татар телендә сөйләшергә. Иде. Иде. Сез татар телендә генә Ул кайбер аралашасыз. чакта дөресен әйтәм идеме? Алдарга бит ярамый.
Алар белән русча кирип китә. Русча сөйләшә башлый. Булат, ничек шулай? Ничек син алар белән мәйтәм, нигә русча сөйләшәсең син дип. Ни өчен? Чөнки психология тыңлыйм русча һәм аңлату ничектер җиңелрәк менә. Мөшкил бу бит инде бу Ана глобаль телебез- проблема бит инде ул. Безнең гаиләдә генә түгел. Ләкин тырышабыз инде татарча. Димәк, телне саклау һәм өченчесе хезмәттер мөгаен сезнең үз йортыгыз белән торгачты, нәйме? Хезмәт. Безнең бу- әтиебез өчен хезмәт беренче урында. Мин инде әйтәм инде аны. Мәйтәм, бездә эшләп шул эштән арына алмыйча үстек бит инде, китапта укырга вакыт калмый иде. Вакыт калса да тиз-тиз генә дәресен эшлисең дә, әйдәп пошел тагын бакчага, имес савыт саба юарга. Ә мин инде шундый шундыйрак фикердә. Ә Булат инде безнең хезмәт белән кызларны өйрәт. Эшләп кеше үлмәгән. Өйрәт ди. Мин тырышам, өйрәтәм. Каникулда вакытта. Шүпләрне бакчада кем утый? Балалармы, үзегезме? Җиләк кышкан. Җиләк кышытканы вотой. Менә сездәге кешелеклелек, җылылык сыйфаты ул кайдан килә? Менә бу сорауга җавап биргәнче бер кереш сүз сөйләп китим әле, бит. Булат белән без якынча 5 елга якын бергә эшләдек. Һәм анда мин аның менә шундый кешелеклелек сыйфаты алда торуына игътибар иткән идем. Хәтта мин әле яшел чакта радиода берничә ай гына эшләгән мәлдә, куйдылар концерт алып барырга. Дискотека, шундай грандиоз, масштаблы дискотеканы алып барырга. Мин куркам инде. Тегесе янына килергә дә куркам, монысы янына да килергә куркам, бөтен җирдә йолдызлар бит инде. Булат шуны, бер чама хәзер чыгып сөйләп керебез аны дип. Менә ул йолдыз бит инде, ул шул вакытта Булат Бәйрәмов булып формалашкан, инде танылган шәхес. Һәм шундый әле 2 көн генә студент булган, бер генә көн радиода эшләгән кыз, диджей кыз белән шундый гади сөйләшү, аның менә шундый кешелекле, йомшаклыгын күрсәтте. Менә бу кешелеклек сыйфаты сездә кайдан килә? Мин җавап бирим әле, менә син әйттең бит, мин үзем дә дөресен әйткәндә аннан ниндидер үрнәк алам дип әйтимме соң инде, менә ничектер аннан өйрәнәм дип әйтимме соң. Бу бит инде без бит инде студент чакта ук бергә бит инде, шул вакытлардан бергә. Мин аның белән теге укудан тышта күп аралаша идек һәм аның шундый иң беренче сыйфатта күңелемә ошады, ул хатын кызларны бик хөрмәт итә. Беренчедән бар хөрмәт итү бит инде шулай әнидән килә бит инде, улаймы? Әнидән хатынны хөрмәт итү, балаларын хөрмәт итү. Миңа калса, әгәр дә ир-ат хатын кызларын хөрмәт итә икән, анда менә шундый ничектер кешелеклелек шуннан барлыкка килә. Һәркемдә дә юк бит ул менә шундый. Гаиләдән киләдер дип уйлыйм инде. Чөнки безнең әти менә урыны җмакта булсын, ул бер шулай тәрбияләде. Без күрдек әнигә аның хөрмәт икәнен, ул вакытта юклык заманы, ул кайында мин хәтерлим берсендә менә каяндыр нидер шундый әнигә алтын алкалар бүләк иткән иде. Әле акчасында теге өлешләп түләгәнен хәтта беләм, аның шулай итеп менә алып, нитеп, юклык заманы бер нәрсә юк. Авылга килеп анда балар шундый хатын-кызлар йөриләр, авылдан авылга шундый алтын сатучы шигә хатын мен беләм ул теге нәрсә килеп күрсәтеп, хәтерлим бүләк иткәнен, әни ничек куанганын. Берсендә хәтерлим менә әти кибеткә кердек, чәй алабыз, чәйләр дә юк заман инде, мин синдер барам бит. Бер чәй алды, 2 чәй алды, мәйтәм. Әти нишләп 2 чәй аласың, мәйтәм. Кыйбат бит инде, мәйтәм. Безгә бер чәй җитә бит инде әлегә. Улым берсе безгә, берсе әниеңә ди. Ягъни минем әниемә, әбиеңә ди инде дәвәнигә. Менә шу тип һәр вакытта шундый булды, үзеңә нәрсәдер алганда, башта әниеңне уйла, аннан соң гаиләңне уйла ди. Мин ничектер сеңеп калган, мин оныталмыйм бер качан да менә шулай иттереп. Кыз балаларым тугач, мин башка, ничек башка кыз балага мин начар мөнәсәбәттә була алыйм, мин бик ышанам бумеранг принципына. Әгәр дә мин кемгәдер начарлык кылам икән, димәк ул миңа кайтмаса да минем кызларыма әйләнеп кайтарам икән. Мин кемгәдер яхшылык эшлим икән, димәк ул минем балама да кайчандыр нинди ситуациядә кемдер яхшылык эшләр дигәнне ышанам мин. Менә авыр ситуациядә югалып калганда кемдер килеп ярдәм итер дип. Мин шуңа бик ышанам. Шуңа инде 3 кыз булгач мин эшләтәдә шулай кешегә яхшы нәрсә табарга тырышам. Гомумән юмартландың тагы да. Юмартланда мөнәсәбәттә шулай дип аңлыйм инде мин. Һәм шулай кирәктер дә инде ул. Субханалла, бик әйбәт. Димәк, кешелеклек принципы беренче урында. Менә шул булырга тиеш бөтен кешеләрдә инде. Хөрмәтле телевизор караучылар, үрнәк алырга җирлек бар. Инде без җитди темага да кирип киттек, әйдәгез бу урында тукталып алык да хәзер уйнап алык. Әйдәгез. Музыканы танып бел дип атала безнең чираттагы уйныбыз. Кем киләрне күбрәк белә икән? Димәк, безнең көйне җырчыны танып бел дип аталган уйныбыз өчен барлык атрибутларыбыз да әзер. Менә шушы барабан дип әйтегән дәйме? Диск. Тәлинкә дип атала. Тәлинкә, әйе, дөрес. Саф татар телендә. Менә шушы таякчыклар белән сугырга кирәк булачак. Кем җырны беренче таный? Хатынга сугарга кирәкме? Менә шушы тәлинкәгә. Тәлинкәгә. Тәлинкәгә, әйе.
Кайсыгыз жырларны, жырчыларны яхшырак белә икән? Тавыш режиссеры куя безгә хәзер беренче кине. Тыңлыйбыз. Су қайда? Бұл нешенші жылғысың бұл? Роберт Майлс мәлі бұл? Матур Білесің? музыка. Білсем соққанлар емес. Бұл нешенші ғасырдың? Бұл татар эстрадасы түгіл, точно. Yok mu ne? Bunda Tatar estradası ғана ма? Татар эстрадасы. Сезнең танышыгыз бу? Әсхат деп шатыр. Дөрес. Әфәрин, бер Танышыңыз бал. дегеш менде. Чөнки башка бір кіші башқармай мыңдай күйләрне. Киттек Шираттагы җырга. Үлгердім. Біз тағын біздің Танышыңыз. танышымыз. Әйдәйін білесің бейді мұны? Қазір. Әйдәйін де. Тайынды, бабалды. Бұл группа Джорс. Ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра-пам-пам. İlham Şakirov күпме қарасам да қарап төймейм. Идел бойы Ажарның исеме? қайынларына. Дөрес Идел буе кайыннары. Киттек алга таба. Исәп бергә бер. Бергә бер. Монда аранжировкадан танырга була. Була? Кем бу? Уфтанма, уфтанма. Кем башкара? Неше еллар Салават Фәтхетдинов. радиода эшләүнең 16 ел. 16 ел. 16 ел. Субханалла, стаж. 2-1 киттек алга таба. Мен яраткан җырым Зәйнәп апа, Зөфәр абый җырлыйлар. Кар булсам каралмам. Дөрес Сәфәрин 2-2 киттек алга таба. Моны Булат белергә тиеш. Җырын белергә кирәк сиңа. Зөлфия, Гүлчатай, чок казачок мене? әйе. Шын. Шын. Аделей сен тыңламадан дежурны. Махсус сен Шуңа аның өчен психикасы нормальный. Сақан, сәлем! Нормальный жырыл вообще, хит. И Сақан. Әфәрин дөрес Исхакхан булды бу. Димәк, исәп безнең 3-2 киттек алга таба Шираттагы җыр. Лилия Хайруллина? Әйе, Сен нинди минем җыр? утраудыр инде. Дөрес 3-3 киттек алга таба. Бурандулый, бурантынмый. Булатын Кем яраткан җыры Лилия Иң яраткан Хамитова. жырларының бірсі, біріншіден не үшін дегенде, Лесен Ғимаева студент уақытта, менә бірнеше тоқталыш қына іскәменгәш, бір тоқталыш студент уақытта гілі жырлайды реш оны. 4-4 болды. Біз бір елі. Бер юлы сез. Яхшы киттек алга таба. Шираттагы җырга. Ненде жырсың бұл? Менә беләбез хәзер. Там бір қойғыз әлі? Фирзәр Муртазин язган, иҗат иткән җыр Мин яфрак син чәчәк, Ләйсән һәм Булат җырлый. Қойсы Лейсен белән болады ол? Белмим. Күршенеке. Әфәр башка Ненде Булаттан жырлыйсың әлі сенен? 5-4 киттек алга таба. Узып кетті мене? Узып китте. Әйдә Булат. Тыңлыйбыз Шираттагы җырны. Ну, бұл жырны біз, қатын, білесің бе, күніне 30 тапқыр қоядырық. Шылпан Мұртазина туған күні. Фирзәр Муртазинның кызы бит. Киттек алга таба исәп 5-5. Шираттагы кине тыңлыйбыз. Тәкіз суғы білгерді. Яра сиңа бирәм. Алайса җиңеләсең. Суғы білгерді. Әйт. Нинди җыр? Әйт. Менің бәқітім сен. Нишәп мен Кем җырлый? Без Лейсен белән Булат. Әфәрин яхшы. 5-5. Икегез дә яхшы гына җырларны бер нотадан диярлек беләсез. Әфәрин. Хәзер әйдәгез сәхнәгә. Киттек. Киттек. Кемдер сөю назыға, мәхәббәткә сусап, йөрәгеңә юллар эзләгәндә. Кемдер жанарны баса, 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 өмет
Түзмей сені күзләгәндә. Мин бит иркәм синең кочагыңда, йөрәк тибешеңне тыңлый алам. Кичләр җиткәч бераз ял итим ди, башларымда иңнәреңә салам. Мин бит иркәм синең кочагыңда, йөрәк тибешеңне тыңлый алам. Кичләр җиткәч бераз ял итим ди, башларымда иңнәреңә салам. Кемдер синең якты нурлы йөзләреңне, төшләрендә генә күргәндә. Кемдер моңнарыңны сүтә, сүтә, сүтә. Сиртмә бишеп итеп үргәндә дә. Мин бит иркәм синең кочагыңда, йөрәк тибешеңне тыңлый алам. Кичләр җиткәч бераз ял итим ди, башларымда иңнәреңә салам. Мин бит иркәм синең кочагыңда, йөрәк тибешеңне тыңлый алам. Кичләр җиткәч бераз ял итим ди, башларымда иңнәреңә салам. Мин бит иркәм, мин бит иркәм, мин бит иркәм, тыңлый алам. Мин бит иркәм, мин бит иркәм, мин бит иркәм, мин бит иркәм синең кочагыңда. Кичләр җиткәч бераз ял итим ди. Мин бит иркәм синең кочагыңда, йөрәк тибешеңне тыңлый алам. Кичләр җиткәч бераз ял итим ди, башларымда иңнәреңә салам. Мин бит иркәм синең кочагыңда, йөрәк тибешеңне тыңлый алам. Кичләр җиткәч бераз ял итим ди, башларымда иңнәреңә салам. Мин бит иркәм синең кочагыңда, йөрәк тибешеңне тыңлый алам. Кичләр җиткәч бераз ял итим ди, башларымда иңнәреңә салам. Әфәрин, біз сіздің йөрәк тибешләрегезне тыңлый алмасақ та, тик матур җырларыгызны тыңлап, рәхәтләнеп, ләззәтләндек. Бик зур рәхмәт сезгә җылы әңгәмәгез һәм искиткеч матур җырларыгыз өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, шуның белән Кунак бит шоу тапшыру бүгенгә ахырына якынлашты. Бездә кунакта татар сәхнәсенең, сәхнә белән генә чикләнмәгәле татар дөньясының искиткеч җырлы, матур үрнәк гаиләсе Ләйсән Гыймаева, Булат Бәйрәмов булдылар. Һәм мин Алиса Җамалиева да сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.